Шуннан соң Гамру: Мөхәммәд табылмады. Бу акчаны фәкыйрьләргә өләшергә буйырганнар иде. Иртәгә фәкыйрьләрне җыеп садака өләштерәм дип китеп барганда бер хатын очрады. Ул хатын мөселман иде. Гамруга: "Әй егет, нигә килдең? Син бу җир кешесе түгелсең", дип әйтте. Гамру аңа да хикәяне әйтеп бирде. Хатын: "Әй улым, шул кадәр ерак җирдән зәхмәт чигеп килдең. Мөхәммәдне күрми китәсеңме?" диде. Гамру: "Ничә кешедән сорадым, бу шәһәрдә Мөхәммәд юк диделәр", дип әйтте. Хатын: "Ялган сөйлиләр. Бу мәхәлләдән бераз баргач, бер кечерәк капка бардыр. Мөхәммәд капкасы шулдыр. Эшкә керсәң, Мөхәммәдне анда табарсың", дип күрсәтеп җибәрде. Китте. Ул арада Җәбраил Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә килеп бу хәбәрне белдерде. Шулай итеп, Гамру керде. Мөхәммәдне күрде. Йөзенең нурыннан өенең эче яп-якты имеш. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм намазда иде. Намаздан бушагач: "Әй Гамру, син сөйлисеңме? Мин сөйлимме?" дип сорады. Гамру: "Әлбәттә, сез сөйләгез", дип җавап бирде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул кабилә арасында булган вакыйганы һәм күктән аваз ишетелгәнне барчасын Гамруга хәбәр итте. Бар, ул флүрне Әбу Җәһелдән сора, диде. Аннан соң Гамру Әбу Җәһил янына килде һәм: "Гарәпләрдә ялган булмас иде. Син монда Мөхәммәдне юк дидең. Мин Мөхәммәдне таптым. Флүрне бир, яки бодайны кайтар. Мөхәммәдкә илтермен", дип әйтте. Әбу Җәһил: "Мин синнән бер нәрсә алмадым", диде. Гамру аннан Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килде һәм вакыйганы сөйләп бирде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аягына башмаган киеп һәм ридасын иңенә салып Гамру белән Әбу Җәһил янына килде. Әбу Җәһил Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмне күргәч, бүлмәсенә кереп бикләнде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Җәһилнең капкасын какты. Чакырды. Әбу Җәһил җавап бирмәде. Аннан ул өйнең дивары ярылганын күрде. Берәү чыкты. Кулында утлы чукмар, авызыннан утлар чәчер. "Әй мәлгун, ишегеңдә Рәсулуллаһ бардыр. Ни өчен җавап бирмисең?" дип Әбу Җәһил өстенә килә башлады. Әбу Җәһил курыкты һәм: "Я Мөхәммәд, ни телисең?" дип сорады. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Бу егетнең флүрен бир", дип әйтте. Әбу Җәһил: "Ярый", диде. Эчкә керде. Өендә бер таш бар иде. Ул ташны Әбу Җәһилнең җилкәсенә куйдылар. Ташны күтәреп үй түбәсенә чыкты вә ул ташны Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм өстенә ташлады. Аллаһы Тәгаләнең кодрәте белән ул таш тишелеп Әбу Җәһилнең бугазына керде. Әбу Җәһил фөрьят кылды. "Я Мөхәммәд, коткар", диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның хәлен күреп: "Я Рабби, бу кафиргә кодрәтне күрсәт, күрсен", диде. Ул таш ике кисәк булды. Бер кисәге Әбу Җәһилнең өенә төште. Икенчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең башы өстендә эленеп торды. Шуннан соң Әбу Җәһил аннан төште һәм үзенең бер кулына: "Син ишек артында тор. Мөхәммәд өй эченә башын сузган вакытта ишекне бик куәт белән ябып, этә бир, муйны кысылсын", дип әйтте. Моннан соң: "Мөхәммәд, кил, флүрне ал", диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм башын эчкә тыкты. Әбу Җәһилнең кулы ишекне ябырга теләде. Ләкин шул вакытта ни күрсен, ике арыстан ике яктан авызларын ачып һөҗүм итәргә торалар. Кол моны күреп башын алып качты. Әбу Җәһил янчыгын тышка атты. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм Гамиргә ишарат кылгач, Гамир флүрне алды. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән китте. Бер урында 350 кәфир җыелышып утыралар иде. Аларга очрады.
Алар Гамрны күреп чакырдылар. Әбу Җәһилдән флюрыңны алдыңмы дип сорадылар. Алдым диде. Аннан соң Әбу Җәһил Мөхәммәднең динен кабул иткән имеш. Ул иман китерсә, без дә аңа иман китереп мөселман булырбыз диделәр. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вассалам янына барга теләделәр. Аларны Гомәр бине Хаттаб күрде. Ул вакытта Гомәр мөселман булмаган иде. Кая барасыз дип сорады. Әйттеләр, Мөхәммәд янына. Әбу Җәһил мөселман булган имеш. Без һәм иман китерәбез диделәр. Гомәр, сез Әбу Җәһилне күрдегезме дип сорады. Юк диделәр. Аннан Әбу Җәһил янына киттеләр. Әбу Җәһилдән, флюрны ни сәбәптән бирдең? Без ишеттек, мөселман булгансың имеш дип сорадылар. Әбу Җәһил, авызыгыздан җил алсын, мөселман булганым юк. Ләкин Мөхәммәднең сихрын күрдем дә, шул сәбәптән бирдем дип әйтте. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вассалам Мәккәдә чагында кафирләрнең михнәтенә сабыр кыла иде. Кафирләрдән күп михнәт чикте. Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, Мәдинә халкы мөселман булды. Мөселманнар күбәйде. Аннан соң аят инде. Әмма Мәккәдә вакытында Аллаһ Тәгалә бары сабыр итәргә буйра иде. Шуннан башка буйрык юк иде.